Хөрмәтле кунаклар, исәнмесез? Исәнмесез. Апуш театр студиясе шундый кыска гына вакыт эчендә зур популярлык казанган оешма. Ничек ирештегез моңа? Ничек уйлыйсыз сез? Бу бик тиз дип әйтмәс идек, чөнки безнең инде алдан анарга әзерлек бар иде. Без балалар белән күптәннән бирле шөгыльләнәбез. Менә яңа баштан эш кенә түгел ул. Без Зөлфия Вәлиева белән Тинчурин театрының халыкара актрисасы белән, мәсәлән, 10 елда артык балалар белән шөгыльләнәбез. Әмма ләкин бу зур этәргеч булды. Унарга мэрия бик ярдәм итте. Шуңа күрә без менә 30 бала хәзер безнең төркемдә генә Ленин мәдәният йортындагы балалар, менә бу балалар. Һәм былай без Апушта 4 зурлар төркеме һәм 1 Апуш нәниләр дә бар әле. Без хәзер бик күбәү. Безнең яшь артистлар белән дә танышып китик әле. Олмаз. Әйе. Син күптәннән йөрисеңме инде студиягә? Әйе, иң башыннан ничек репетициялар башланды, шунда Кастинг ашалды Алмаз. кастинг аша. Син җырлап күрсәттеңме, биеп күрсәттеңме, шигырь сөйләдеңме? Мин биеп күрсәттем. Шуннан соң чыккач инде мен үземне үттем дип белдем. Бик сөйнгәнсең. Баштан ук үттең дип белдеңме син? Ну, потому что Зульфия Наилевна сразу төшерә башлады телефонга. Лейла белән дә сөйләшеп алыйк инде. Сиңа нинди рольләр ошый? Нинди роль бирәләр, шулай риза. Менә чын артистка шулай җавап бирергә тиеш. Лейла, горурланам шулай дип әйтүең белән. Миләүшә ханым, менә нинди дәресләр бар балалар өчен? Нинди яктан үстерәсез сез балаларны? Менә балалар әйтеп киттеләр, бездә вокал дәресе, сәхнә теле, сәхнә хәрәкәте, актерлык осталыгы дәресләре бар. Һәм безгә кушылган да рәссам, драматурглар, аннары соң кушыла композиторлар, аннары безнең бөтен мөмкинчелекләрдә, студияларда җырлар язабыз без, яңа музыка язабыз. Шуңа күрә бу бик зур эш. Чын театрда менә нинди зур эшләр бара, безнең Апуш студиясында да шундый зур хәрәкәтләр бара. Кайсы бер вакытны артыграк та дип уйлыйм әле мин. Чөнки балалар безнең зур артистларга караганда күбрәк түземлерәк. Мин шуның өчен аларга сокланам һәм әти-әниләргә дә сокланам. Шуңа күрә алар да түземле һәм бездә менә зур эшләр кайный. Нинди премьерлар чыгардыгыз, сез нинди спектакльләр куйдыгыз балалар? Без Илгиз Зәйниевның Көчтүк спектаклен куйдык. Бу безнең студия. Менә мин хәзер үзебезнең ДК Ленина турында гына сөйлим инде. Көчтүк иде спектаклебез, беренче спектаклебез. Ул зур уңыш белән барды. Без фестивальдә, Россия фестивалендә беренче урын алдык ул спектакль белән. Лейла иң яхшы кызлар ролен алды. Һәм шул ук вакытта рәссамы бездә алды, спектаклебездә. Хәзер без әзерлибез, әле андый пьеса юк. Гомумән булмаганда без Илтизар Мөхәммәтгалиев язды безгә сценарий. Анда керелгән Галиаскар Камал әсәрләре, аннары соң Кәрим Тинчурин һәм шулай классик, татар классикына нигезләнеп эшләгән пьеса бу. Илтизар анарга сценарий язды. Шуңа күрә без бик дулкынланабыз. 21 февраль көнне 18:00-дә Алла теләсә без башлыйбыз. Һәм бәлки ул яңа пьеса туар. Бәлки театральный училищелар өчен, бәлки театрлар өчен дә менә без беренче булып башлап җибәреп, шундый яңа пьеса тудырырбыз. Зур хезмәтнең татлы җимешләре балалар. Хәзер шушы яшь артистларыбыз башкаруында без булачак премьераның кичкенә генә бер үзеген тыңлап китик әле. Анда театрда безнең Биби дә бар ди. Аңламадым. Биби театр уйнап йөримени? Юк. Сәхнәдә Биби булып күрсәтәләр. Нәрсә күрсәтәләр? Бибине Бибине сәхнәгә чыгарып күрсәтәләрме? тап үзе. Биби театр уйнап йөримени? Юк. Кайдасың, Биби? Белмим. Соң Алла кайгынам. Әле генә үзең миңа Биби театрда дидең ләбаса. Әйе, театрда. Биби Хәмзә байдан качып театрга киттемени? Мин сиңа шулай дидеммени? Син нәрсә? Мине тилгә саныйсыңмы әллә? Ишетеп тордыгыз бит барыгызда. Биби театрда диде ләбаса. Соң театрдагы Биби, бу Биби түгел.
Нишек инде бу биби түгел? Бу биби лекин бу биби биби бу. Бу биби бу биби биби бу. Ни сөйләгәнеңне дә үзең аңламыйсың. Менә шундый кичкенә генә эзек, бу без гомумән театрның, татар театрының сәхнәгә басуы турында һәм бу 1908 елда Мәкәрҗәдә бара вакыйгалар һәм шунда менә без күрешәбез танылган персонажлар белән дә и шул ук вакытта театрның нинди субстанция икәнен дә өйрәнәбез. Без үзебезнең беренче актерларыбызга үзебезнең рәхмәтебезне дә белдерәсебез килә. Шушы зур эшегездә, милләтебезгә хезмәт итүегездә уңышлар телибез. Шулай халкыбызның асыл егет-кызлары булып үсеп, горурланырлык яшәргә язсын. Амин, шулай булсын, рәхмәт.